Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Тантаналы чарада катнаштылар. Яңа балалар бакчасы һәм гимназияны ачтылар. Чаллыда эш визиты белән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов булды. Тонировка ябыштырган соң икән штраф түлә. Чаллыда масса күләм рейд узды. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 45 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 6 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 25 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 25168 очрагы билгеле. Аларның 22107-се терелгән, 53-е узган тәүлектә. Чаллыда тантаналы рәвештә яңа балалар бакчасы һәм гимназияны ачтылар. Әлеге истәлекле вакыйга белән шәһәр халкын Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов котлады. Бәйрәм чарасында шулай ук шәһәр мэры Наил Мәхдиев, Дәүләт думасы депутаты Әлфия Гагогина, Татарстан Республикасы Дәүләт советы һәм шәһәр советы депутатлары, укытучылар, мәктәп укучыларының ата-аналары һәм укучылар үзләре катнашты. Лилия Гатина теманы дәвам итәчәк. 131 номерлы балалар бакчасы узган елның гыйнварында демография милли проекты кысаларында төзелә башлады. Безнең балалар бакчасы бик зур, матур, бүгенге көндә анда бүтән төрле уенчыклар, бүтән нәрсә белән җиһазланган. Безнең балалар бакчасы 220 балага төзелгән, бала өчен бүтән нәрсәләре дә бар. Һәм инде без үзебез дә түземсезлек белән балаларны бүгеннән көтеп торабыз. Якта диварлар, яңа уенчыклар, заманча җиһазлар, булар барысы да әти-әниләргә дә, сабыйларның үзләренә дә ошады. Төзелеш 250 миллион сумга төшкәне билгеле. Бу тик лучики балалар бакчасы быел ачылучы 3 яңа мәктәпкәчә учреждениянең берсе. Балалар бакчасы бик ошый, монда матур, монда күп уенчыклар, монда күп дуслар. Тагын 2 яңа балалар бакчасы Притяжение торак районында һәм 34-нче комплекста төзелде. Сабыйларның иминлеге өчен һәр мәктәпкәчә учреждение 72 камера, керү өчен 12 электрон йозак һәм 36 эчке күзәтү камерасы белән җиһазландырылачак. Яңа балалар бакчалары 220 балага исәпләнгән һәм инде комплектланган. Белем көне алдыннан мәгариф өлкәсендә социаль әһәмияткә ия объектларны ачу матур традицияга әверелде. Балалар бакчасы ачылганнан соң шәһәр кунаклары Мәләкәс Аръягы микрорайонда 14-нче номерлы яңа гимназияны ачу тантанасында катнаштылар. Мы смогли за 7 месяцев построить школу. Если бы мы ее не построили, то сегодня вот в той школе через дорогу наши дети учились 3 смены. Сегодня там за парты в той школе появится 10 первых классов, а в этой школе появляется 9 первых классов. Если бы этой школы не было, там бы было 19 первых классов. Вы можете себе представить? И вот эту непростую ситуацию президенту нашей республики Рустаму Нургалиевичу Миңнеханову удалось для нас, для Челнов, решить. Рөстәм Миңнеханов кыска вакыт эчендә мәктәп төзегән төзүчеләргә рәхмәт белдерде. Шулай ук Чаллы мәгариф системасының республикада гына түгел, илдә дә иң яхшыларның берсе булуын билгеләп үтте. Наша задача усилить образовательную часть, чтобы высшая школа соответствовала самым современным требованиям, чтобы как можно меньше людей отсюда уезжало, наоборот, сюда приезжали, жили, трудились. Желаю нашим детям процветания, хороших знаний, чтобы наши дети радовали родителей, потому что для каждого родителя его ребенок – это самое дорогое. Гимназияның педагогик составы комплектланган, аны уку йорты директоры Наталья Медведникова җитәкләячәк. 61 педагог на сегодняшний день. Значит, комплектование техперсонала завершается. Значит, он у нас на 80% укомплектован. Коллектив средний возраст у нас 36 лет. Молодые перспективные педагоги. 38 комплект классов у нас, 1018 учеников. Яңа мәктәпкә ихтыяҗ бар иде, чөнки бирдә балалар гаиләләр белән бик күп. Шуңа күрә яңа мәктәп барлыкка килү булачак укучыларның әти-әниләре бик шат. Шушы районда мәктәп төзелүебезгә бик шат. Конечно, безгә бу мәктәп бик кирәкле. Безнең алдагы балабызга шушы мәктәп булу бик әйбәт инде. Якында гына без менә шушы якта яшибез. Biz бик шатбыз. Без инде монда күчкәннән бирле шул мәктәпнең төзелешен көтәбез. Главный мәктәп булсын балаларга. Конечно, безгә инде әниләр буларак
Біздің балаларға якында мектеп болу, вообще, тем более гимназия и өр-яңа мектеп, біздің үшін ол, мен исем китті, что шулай тиз түзілді. Яңа гимназия 1224 оқушыға есепләнгән. Бу Мәләкәс Ар-Яғы микрорайонда төзелгән икенче белем бирү учреждениесе. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Айдар Мусин, Ленар Солтанов, яңалыклар. Тонировка ябыштыргансың икән штраф түлә. Тәрәзәләре караңгылатылган автомобиль йөртүчеләрне ошыклау һәм җәзага тарту өчен ЮХИДИ хезмәткәрләре шәһәр юлларына чыкты. Тулырак мәгълүмат Лилия Гатина сюжетында. Белая, Нисанал мэра, 102 регион. Тонировкалы автомобильне тоткарлау өчен ЮХИДИ хезмәткәрләре тулы бер операция үткәрделәр. Юлның ике ягыннан инспекторлар рация аша бер-берсенә автомобиль номерлары һәм маркалары турында мәгълүмат тапшырды. Меня вот узнал уңайлы. Я вот сколько жүрем, как бы никаких проблем yok, бір проблема, да. Штрафтан курыкмыйсыз димәк. Штрафтан куркам, я просто министра тулим штраф, как бы это не проблема, ансы. Потому что мне так удобно юрюга. Почему вы сейчас сдираете тонировку? Ну, сказали, сдирать, сдираем. А первый раз тонировались или уже было? Нет, было, еще будет. Сейчас дальше поедем тонироваться. Удобно, чтобы, не знаю, на тебя никто не смотрит. И от солнца вещи безопасно оставлять в машине. Автомобиль хуҗалары тонировкаланган пыяллар белән үзләрен куркынычсызрак тоюларын һәм бу уңайларын баш тартырга риза түгеллекләрен белдерде. Законны белмәүчеләр дә бар иде. Не положено, потому что, оказывается. Все? Вы не знали или знали, что нельзя с тонированными стеклами ездить? Не знал. Вот сейчас после устранения тонировки что будете делать дальше? Поеду еще раз затонируюсь. А почему так ездите? Ну, нравится, потому что. Да, все. Тонировка таләпләренә туры килмәү чалу машина йөртүчеләре арасында иң популяр кагыйдә бозуларның берсе булды. Берничә сәгать эчендә генә дә инспекторлар шундый 36 автомобильчене ачыклады. Согласно административному регламенту о безопасности колесных транспортных средств, светопропускаемость передних боковых стекол транспортных средств должна составлять не менее 70%. За совершение данного правонарушения водителю грозит административный штраф в размере 500 рублей. Кагыйдә бозу кабатланган очракта машина йөртүче административ җаваплылыкка тартыла. Ул штраф яки 15 тәүлеккә кадәр административ кулга алыну күздә тотыла. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. 26 август көнне 16 сәгатьтә шәһәр үзәк китапханәсендә Татарстан Республикасы рәссамнар берлеге әгъзасы, Чаллы дәүләт татар драма театры рәссам декораторы Лейсән Галимованың шәхси күргәзмәсе ачыла. Экспозиция туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына һәм Татарстан Республикасы көненә багышланган. Туган як тарихына, аның тарихи мирасына мәхәббәт, аның иҗатында чагылыш таба. Әни сүзе күргәзмәсе матур рәсемнәрдә һәм графикада тәкъдим ителгән. Картиналарның тематикасы Татарстан Республикасы, аның күп милләтле халкы тарихы һәм язмышы белән бәйле. Белешмәләр өчен телефон 70 02 26. Мин сезнең исегезгә төшерәм. Шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Доставка посылок каждый час в Казани из Казани от 200 рублей. Звони 59 единица. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО «Аттестационный пункт «Надежность» проводит механические испытания, металлографический и химический анализ металла, определение марки стали. Телефон 70 76 20. Сеть магазинов женского белья «Стилок». Постоянное обновление коллекции нижнего белья, купальников, пляжной и домашней одежды. Идеальное качество по доступным ценам. Создай свое настроение. Ищите нас во всех торговых центрах города.